Тәһарәт алырга теләгән кеше бисмиллаһ әйтеп башлый һәм иң элек беләзеккә кадәр ике кулын 3 мәртәбә юа. Бармак араларын да юарга онытмаска кирәк. Аннан уң кулы белән авызына су алып, аны шайкый һәм моны 3 тапкыр кабатлый. Шуннан соң янә 3 мәртәбә борынын шайкый, уң кулы белән суны ала һәм сул кулы белән аны кире чыгара. Алга таба 3 тапкыр бит юыла, маңгайдан алып ияккә кадәр коры урыннар калырга тиеш түгел. Бит юылганнан соң кабат кулга күчәбез. Һәм башта уң, аннан сул кул беләкләрен, терсәкләрне дә кертеп 3 мәртәбә юабыз. Шулай ук коры урыннар калырга тиеш түгел. Бармак очларына кадәр су тияргә тиеш. Шуннан соң башка мәсех кылына һәм кулаклар юыла. Ахырдан 3 тапкыр башта уң, аннан сул аяклар тубыкларны да кертеп яхшылап юыла. Шулай итеп, кеше намаз укырга тулысынча әзер була. Нинди генә намазны алсак та, ул берничә рәкагаттан тора. Рәкагат дип намаз эшендәге билгеле бер хәрәкәтләр җыелмасына әйтәләр. Иртәнге намаз 2 рәкагаттан тора. Мөселман кеше намаз укырга ниятләгәч, кулларын колакка кадәр күтәреп, беренче тәкбирне, ягъни Аллаһу әкбәр дип әйтә. Һәм шуның белән намазга керә. Беренче рәкагатта иң элек түбәндәге дуганы укый. Субханака Аллаһумма ва бихамдика ва табарака исмука ва та'ала джаддука ва ла илаха гайрук. Шуннан соң а'удhu биллаһи минаш шайтанир раджим бисмиллаһир рахманир рахим дип башта Фатиха сүрәсен, аннан Кураннан тагын берничә аят яки берәр сүрә укый. Алга таба янә тәкбир әйтеп рукугка китә, ягъни биле белән бөгелә. Бу вакытта аның аркасы төз, кул һәм аяклары туры булырга тиеш. Рукугта вакытта Субхана раббиял азим, ягъни бүйек Аллаһ бар кимчелектән дә пак дип 3 мәртәбә кабатлана. Шуннан соң намаз укучы Сәми'аллаһу лиман хамида, Аллаһ Тәгалә үзенә мактау әйтүчеләрне ишетә дип турайып баса һәм Раббана ва лакал хамд, Раббым, сиңа мактаулар булсын дип әйтә дә, бераз басып торганнан соң кабат тәкбир әйтеп сәҗдәгә китә. Сәҗдәдә вакытта кешенең маңгай белән борыны, кул учлары, тезләр һәм аяк бармаклары идәнгә тиеп торырга тиеш. Бу халәттә кеше 3 тапкыр Субхана раббиял а'ла, бар нәрсәдән өстен булган Аллаһ бөтен кимчелектән дә пак дип әйтә. Сәҗдә 2 тапкыр кабатлана һәм алар арасында бераз утырып торганда кеше Раббигфирли, я Раббым, мине гафу ит дип 2 мәртәбә кабатлый. Икенче сәҗдәдә беренчесе кебек үк башкарыла. Һәм аннан соң намаз укучы тәкбир әйтеп икенче рәкагатка турып баса. Янә Фатиха сүрәсе белән башка бер сүрә укый һәм беренче рәкагаттагы кебек үк башта рукугка Субхана раббиял азим, Субхана раббиял азим, Субхана раббиял азим дип 3 мәртәбә кабатлана. Аннан сәҗдәгә китә. Субхана раббиял а'ла, Субхана раббиял а'ла, Субхана раббиял а'ла дип әйтә. Раббигфирли, Раббигфирли дип 2 мәртәбә кабатлый. Субхана раббиял а'ла, Субхана раббиял а'ла, Субхана раббиял а'ла дип 3 мәртәбә кабатлана. Икенче сәҗдәне кылганнан соң аяклары өстенә утыра һәм әт-тәхият белән салават укый. Шуннан соң ул башта уң, аннан сул якка
Assalamu alaykum wa rahmatullah deb salam berib namozdan chiqa. Namozdan so'ng 3 topqir astag'firullah, Allohdan g'afur so'rim deb aytu ham Allohumma antassalam va minkassalam tabarakta ya zal jalali val ikram degan duoni qiluvda yaxshi amaldan sanala. Shul ravishli 2 rakatli namoz qilina. Ila, ikindi ham yastu namozlari 4 rakatdan turalar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sami Allahu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sami Allahu. Allah. 2 rakatli namozdan ularning ayirmasi shunda. İkinci rakatdan so'ng salavat o'qilmishi, at-tahiyatgina o'qila ham salam berilmishi 3-chi rakatga turib bosila. 3-chi ham 4-chi rakatlarda Fotiha surasigina o'qila. Allah. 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 Sami Allah. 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 4-chi rakatda so'nggi sajdani qilib o'tirgandan so'ng at-tahiyat bilan salavat o'qiladi, salam berib namoz tugallana. Selamun Allahu Ekber. Akşam namazı başka namazlardan ayırmalı bularak 3 rakatdan turar. 2 rakatdan so'ng at-tahiyatgina o'qila da kiri turib bosila. 3-chi rakatda Fotiha surasigina o'qila. Sajda qilingach at-tahiyat bilan salavat o'qilib, salam beriladi, namoz tugallana. 3 ham 4 rakatli namozlarda sajda, rukuh ham qiyamlar, ya'ni bosib turuvlar 2 rakatli namozdagi kabi boshqarila. Robbisi qarshında ixlos ko'ngildan ibodat qilirga bosgan kishi namoz vaqtida o'zining uyat o'rinlarini qoplarga tiyish. Chunki kishilikning ko'rkam sifatlarini yo'g'altmagan bandalar boshqalar oldinda g'avratlarini oshirga uyalalar. Bizni har vaqt ko'rib, kuzatib turuvchi Alloh taoladan tog'ida nig'roq uyalarga kerak. Qoplarga tiyish bo'lgan uyat o'rinlarimizni qoplamisha namozga bossak, bizning ko'ngillarda Robbimizga qarata bir nindi hurmat bo'lmas. Shunga ko'ra namoz o'qir oldindan biz g'avratlarimizni kiyim ostına qo'shirishga tiyishmiz. Kishilarning kindikdan olib tizga qadar bo'lgan o'rinlari g'avratdan sanala. Üstəvünə namazda vaqtda jilkalarini da qoplav kerakdir. Xotin qizlarning esa yuz bilan qo'lshuqlaridan qola barliq tan a'zolari g'avrat bo'lib tura. Shunga ko'ra namazda vaqtda ularning üstlarida uzun kulmak, boshlarida shashlarin qoplab turgan yovliq, oyoqlarida noski yoki o'ta ko'rinmali bo'lmagan boshqa kiyimlar bo'lirga tiyish. Shul vaqt inshaalloh bizning namozlarimiz durust bo'lar. Jir shonga kelib Allohga bo'ysungan kishi shul ravishli sanab o'tilgan taharat ham namozlarning tartiblarini o'zlashtirib, birinchi topqir Robbisi qarshina namozga bosa. Shul kundan boshlab onun turmushi bek niq o'zgara. U yerda yashashning shin maqsadini anglay boshlaydi. Alloh taolo da ona ne'matlarini tog'da orttira, mol-mulkatına barakat, ko'ngli uchun tinchlik beradi. Robbimizning rahmati bilan haqliqni anglagan aligi banda o'tgandagi qorong'i, bulg'ovur,
күңелсез тормышын калдыра, тәүбә итеп, Аллаһ кушкан кануннар белән үзен тәрбияләп торучы Раббысына итагать һәм тугрылык күрсәтеп яши башлый. Аның тормышына яз килә. Тормыш агачы чәчәк атып, бар тирә-якка хуш исләр тарата, күңеленә ләззәт бирә һәм кеше иманын куәтләргә, тәкъвалыгын арттырырга тырышкан саен бу агачның чәчәкләре куерганнан куерагына бара.